Команда зурайгаш, біз инде һәр берсенә дә смс җибәреп, барысынан бар информацияны аңлатып бетерә алмыйбыз. Аның өчен без мейлинг дигән программаны кулланабыз. Ничек итеп без мейлинг дигән программага керәбез? Личный кабинетка кергәч, моның инде телефоннан да карап була, faberlic.com сайтына керәсез, телефоннан яисә компьютердан. Мин инде сезгә җайлы булсын өчен компьютердан аңлатам. Монда инде безнең инструменты консультанты була. Шунда басабыз. Инструменты консультантыга баскач, безнең инде килеп чыга сервис рассылок в мессенджерах дигән әйбер. Без анда керәбез. Керәбез дә аска төшкәч, начать пользоваться сервисом безнең чыга. Шунда басабыз. Һәм монда безнең пароль һәм сораячак инде сездән, минем инде сакланган, ул шуңа күрә минем шулай чыгара. Парольләрегезне саклыйсыз да байтига керәсез. Пароль инде шул ук Faberlic'ка керә торган паролегыз, логиныгызны җыясыз. Кергәч, әлбәттә иң беренче чиратта импортка басабыз. Менә минем чыкты. Менә сезнең шулай чыгачак, кызлар. Сез инде монда регистрацион номерыгызны җыясыз һәм паролегызны инде җыясыз. Войти. Войти-га баскач, ул сезнең кереп китәргә тиеш. Минем интернетның чиракта бик узак уйлый. Менә шулай керде. Сезгә хәзер үзегезнең килгән яңа кешеләрегезгә яисә сезнең астагы кешеләрнең яңа килгән кешеләренә сообщениелар җибәрергә кирәк. Аның өчен менә без монда иң беренче менә шушы импортка басабыз, управление дигәндәме? Һәм монда галочкаларны карыйбыз. Галочкалар куелган булырга тиеш монда. Һәм галочкаларны тикшерәбез дә новичкиларга басабыз. Монда новичокларда сезнең кызларыгыз астындагы яңа килгән кешеләр һәм сезнең новичоклар булырга тиеш була. Менә шундый список чыга минем кызлар. Аларга без нәрсә җибәрәбез? Менә монда инде безнең кирәкле текстыбыз язылган. Менә ул шундый текст. Я являюсь вашим консультантом Faberlic. Вы недавно зарегистрировались, например, Сирина, здравствуйте. Монда исемдә язасы түгел, бу автоматом кызлар чыгып бара. Һәрбер кешегә җибәргәндә үзенең исеме чыга. Шуңа күрә бер нәрсә үзгәртәсе түгел. Үзегезгә әгәр дә үзгәртергә кирәк икән, кызлар, менә монда берәр җөмләсен үзгәртә аласыз. Үзегезгә яраклы текст ясый аласыз, әйме, татарча язасыз монда. Монда инде примерно шундый текст. Аны үзгәртер өчен менә монда тексты менә шулай куйган. Монда инде үзгәртәсез дә кирәкле әйберне, бу исемнәргә тимисез. Менә мондагы җөмләләрне үзгәртергә кирәк икән, сохранить-ка гына басасыз, ул сезнең автоматом сохраняет. Һәм сохранить иткәннән соң кешегә менә монда бит инде Сирина, здравствуйте, допустим, да, еще кто-то здравствуйте чыгсын өчен исеме. Иң беренче чиратта менә монда кешенең кемгә сез җибәрәсез, мәсәлән, Галимнең Алсуга җибәрәм ди. Скопировать текстка басып алам. Скопировано. Нәрсә бу скопировано? Аның исеме скопировано. Һәм мин керәм аның WhatsApp-ына. Менә WhatsApp. Перейти в чат. Сезнең инде телефоннан тиз генә кереп китәргә тиеш. Мин инде менә шулай итеп кереп китәм. Сезнең дә шулай ук телефоннан тиз генә керәм. Менә мин ул кешегә кердем WhatsApp-ка. Һәм ставить-ка басам. Менә карагыз. Алсу, здравствуйте. Аның исеме Алсу, һәм аңа менә шушындый SMS чыкты. Менә шундый SMS-ка мин җибәрәм. Ул менә шулай китте. Менә шулай итеп, сез астагы кешеләрегезгә хәбәрләр җибәреп тора аласыз, төрле шундый яңалыклар җибәреп тора аласыз. Һәрберсенә шушындый программа аша. Ул бик җайлы программа.